Дәүләтбаевлар гаиләсе тирлекчилек тармагында эшли, алар яшь булуларына карамастан, тырышлык, сабыр һәм билемле булулары белән башкаларда хөрмәт казанып өлгергән. Асымгөл Малтабибы гаилә башлыгы Нурфаяз хуҗалыкта ассиминатор булып эшлиләр. Мен компьютердан карайм башта. У меня курсат. У нас бүген миңа тикшерергә 36 бар сыер бар. Запуска итергә бар. У нас шуларның спискын чыгарам. И киш белән дойка вакытында ул миңа уза цигат итә аларны, мин аларны тикшерәм музей аппарат белән. Сроклары ола булса, кул белән генә карыйм инде уже. Кашарга сикереп йөргән сыерларны карыйм. Синхронизация монда бөтен сыерлар минем, шуларны чыгарам да данныйм. И шуннан эшләйм. Көн дәвамында комплекста йөрим, карап. Ике гармоник инде менә астада, өстәдә. Бүтін жерде шулай ерейм. Мына бүтін қашырған, текшірген данныйларны ғына сейтем компьютерға. Ол уже бүтін нәрсені көрсатып тұра. Сіздің жауаптылықта неше мал мұна неше? Менің үсті әлі данны кіртілген 647 сыйыр бар. Олар уже бүтін документально. И мына қазір тоналар жиыла менің асименениеға. Асимгүл һәм Нурфаяз Дәүләтбаевлар һәр вакыт киңәшләшеп эшләргә өйрәнгән. Алар сүзләренчә, сау сәламәт малдан гына сыйфатлы продукт алырга мөмкин. Малларның сәламәтлеген һәр вакыт күзәтеп торырга кирәк. Аны тикшерәм дә, бездә ул бармы? 40 көнлек уже. Бүгенге көндә алар кулларыннан килгәнчә тырышып, хуҗалыкның алдынгы булуында зур өлеш кертәләр. Бергә эшлибез, бергә эшкә йөрибез, әйтмешлек бергә торабыз. Бул ирем булыша миңа. Бұтын ветеринария білян, ну, танышты, бұтын әрсені біле, ну, бірге жеңіл, ну, шылай бәт кына шылебіз, тұршабыз енді, колхозын көтәрәбіз. Тізден ауыл хұжалығы қызметкерлерінің хүнәри бейрәмі, тик бейрәм күнні де әлігі хүнәриелері іш ұрынында қаршылый. Индира Сайфулина, Артем Артемьев, Баулы телевинесе.